Дуслар, барыгызга да сәлам, хәерле кич, сәгать 6 тулып 30 минут, димәк, эфирда Сәләт Лайв. Сәләт Лайв, без Сәләтне күрсәтәбез, дуслар. Мин сезгә шундый ияләндем бу көннәр эчендә, дөресен генә әйткәндә, һәм мин сезне һәрвакыт комментарийларда күрергә бик шат. Шуңа күрә әйдәгез әле сезнең белән бераз комментарийларда сөйләшеп китик. Сез кайсы җирдән карыйсыз безне? Кайсы аланнан сез? Кайсы алан өчен җан атасыз? Кемгә сәламләр сөйлисез? Боларның барысын да комментарийларда языгыз. Мәсәлән, Рафис Нуруллин безгә яза: "Сәлам, дуслар, кичке турыдан-туры эфирга өлгермәдем, менә бүген сезнең белән", дип яза. Рафис, рәхмәт безнең белән булган өчен. Һәм инде, дуслар, барлык комментарийларны да сездән көтеп калабыз. Һәм инде башлар алдыннан шундый бер лайфхак белән бүлешәсем килә. Әгәр дә безнең бит эфир Инстаграмда, ВКонтактеда һәм Инстаграмда, Инстаграмда, ВКонтактеда һәм Ютубта бара. Әгәр дә сез безне Инстаграм аша карыйсыз икән, анда шундый бер лайфхак бар. Әгәр дә сезгә комментарийлар мишәтле икән, сез экранга бер тапкыр басасыз да һәм бары тик яңа комментарийларны гына күрәчәксез. Шуңа күрә бу лайфхакны кулланыгыз, дуслар. Һәм инде шуның турында да әйтәсе килә. Әйдәгез бераз кичке чара турында сөйләшик. Кичәге чаралар турында. Кичә безнең күңелле һәм кызыклы бер кичке чара булды. Аның исеме Көлик әле. Бу бер юмор кичәсе һәм инде монда безнең аланнар ике турда үзләренең юмор хисе белән бер-берсе каршына килеп, җиңүчеләрне сайлап алдык. Димәк, Көлик әле, әйдәгез бәйгесенә нәтиҗәләр китереп китик. Һәм безнең җиңүчеләр ул да булса Аспарух аланы, Истәми Каган аланы һәм Гайрәт аланы, ягъни Медиа Биләр форумында катнашкан барлык аланнар арасында бу өч алан иң кызык чыгышлар күрсәтте кичә. Һәм инде яңа комментарийлар күрәм монда. Привет, что тут дип язалар безгә. Димәк, бездә яңа тамашачылар да бар. Бу бик шәп. Шулай ук йөрәкле бер стикер җибәргәннәр һәм шәп дигән билге. Дуслар, конкурс турында сөйләп китәм. Безнең хәзерге Медиа Биләр форумында махсус бер конкурс бар. Ул конкурсның исеме Мин блогер, һәм бу конкурста барлык сәлкешләр дә катнаша ала. Һәм инде шуны әйтәсе килә, бу конкурста катнашкан сәлкешләр өчен без менә дигән бүләкләр әзерләдек. Күп кенә сәлкешләр катнашты һәм хәзер экраннарда сез аларның фотографияләрен, фотосурәтләрен күрәсез. Шулай ук видеолар да булды, һәм инде күп кенә текстовый блокларын да күрә алдык. Һәм бүген без бу конкурска нәтиҗә китерәчәкбез. Шуңа күрә һәм инде бүләкләр турында да әйтмичә булмый бит, дуслар. Бүләкләр менә дигән, анда худи да бар, экшн камера, штатив һәм инде бу бүләкләрнең барысын да без бүген җиңүчегә тапшырачакбыз. Дуслар, безнең эфир башлана һәм инде без сезгә бу Медиа Биләр форумының нәтиҗәсе китереп бер кызыклы һәм видео әзерләдек. Бер кызыклы видео әзерләдек. Әйдәгез бергә ул видеоны карыйбыз, ләкин карау алдыннан тагын берничә комментарийны укып китәсем килә. Фәридә Вәлиева яза: Тахир абый иң шәп ведущий, организаторым Сәләт Лайф, зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Фәридә Вәлиева. Санак аланына зур сәлам, пупсиклар, мин сезне бик яратам, ди безгә Эльвира Софиуллина. Шулай ук Санак дип һәм йөрәкләр җибәрә безгә Шерва Нәргиз апа. Сәлам, хәерле кич. Димәк, дуслар, хәерле кич. Сәләт Лайф 9нчы чыгарылыш. Без башлыйбыз һәм башлыйбыз бер видеодан. Карыйбыз аны. Сәхнәгә фотограф кирәк. Сәләт радиосыннан кайнар сәлам. Фотолар кирәк сайтка. Инстаграм. 5 минут до эфира. Камера әзер бул. Медиа Биләр форумнан репортаж. Сәләт Лайф көн саен 18:30-да. Безнең 9нчы Халыкара яшьләр уку-укыту Сәләт форумының Медиа Биләр форумы әләмен күтәрергә. Я вижу вот эту эволюцию дико масштабного проекта. Я очень рада этому, что он не просто развивается относительно образовательной части, но и техническое оснащение. Это облик проекта, бренда, такой сильный татарстанский бренд. Әйе, хөрмәтле тамашачылар, күргәнегезчә бик дәртле итеп узды бу безнең Медиа Биләр форумының барлык 4 көне дә һәм инде иртәгә безнең катнашучылар өйгә кайтачак һәм бүген безнең Медиа Биләр форумының соңгы көне. Моның турында без әле сөйләшәчәкбез һәм инде хәзер без киләсе рубрикага күчәбез, ул да булса сәләтле кунак. Карыйбыз. Димәк, тиздән безнең белән туры эфирда Илшат абый Рәхимбаев булачак. Һәм инде әйдәгез бераз сезгә үзем менә Илшат абый турында нәрсә беләм, аның турында сөйләп китим әле. Без Илшат абый белән беренче тапкыр 2005 ме, 2006 мы, хәтерләмим, Раушан аланда күрешкән идек. Һәм инде анда ук ул, ул әйдаман иде, мин сәлкеш булып килгәндә. Һәм инде анда ук ул берничә бик кызыклы видео төшергән иде. Мин бу видеоларның барысын да карадым һәм алар барысы да миңа ошады. Һәм инде соңгы проектларга килсәк, дуслар, алар Искиткеч. Һәм инде анын бер проектын без хәтта Стамбулда карадык. Анда татар киносы э, чарасы бар иде бер мәдәният үзәгендә. Без аны бергә анда Илшат абый белән хәтта күрешеп, аларны карап киттек. Шуңа күрә тиздән безнең белән эфирда булачак режиссер Илшат абый Рәхимбаев. Һәм инде безнең берничә яңа комментарийлар бар. Чыннан да сездә шәп команда. Әфәрин дип яза безгә Рәфис. Бик зур рәхмәт бу комментарий өчен. Э, һәм инде дуслар, күргәнегезчә, минем монда тора ноутбук. Һәм бу ноутбукка сез җибәрә аласыз үзегезнең комментарийларны һәм мин аларның барысын да караячакмын. Димәк, э, сәлам Илшат абый. Сәлам Тахир. Ничек хәлләр? Әйбәт, Аллаһ шөкер, сез ничек? Э, бездә дә барысы да шәп. Без медиа биләр форумында хәзер һәм мин Сәләт студиясендә, Сәләт лайв студиясендә һәм синең белән бер очрашу безнең. Шулай бит? Барысы да дөресме? Шулай булсын иде, мин бит аңлап бетермәдем әле. Яхшы, син син машинадамы, Илшат абый? Син кая барасың хәзер? Мин э, кайттым авылга, э, Балтачка и һәм әле генә су коенып килдем Каракүлдән. Минем э, футболкаларым югыш. Бу бик мөһим информацияме сезнең өчен? Э, дуслар, бу мөһим информацияме сезнең өчен комментарийларда языгыз, ә без дәвам итәбез. Димәк, Илшат абый, берничә сорау бар. Беренчедән, э, син бит безнең режиссер, шулай бит? Һәм кая син төшерә башладың беренче проектларны? Сәләттә булдымы бу хәл, яисә башка җирдәме? Бераз сөйләп кит әле. Беренче видеолар кайда туды? Э, беренче видеолар туды Балтачта, әлбәттә. Әти миңа бер камера алган иде. И мин шул камера белән төшерә башладым. Анда нәрсә Мин югалдыммы? Әйе, югалып киткән идем бераз, ләкин хәзер мин сине яхшы ишетәм. Ага. Э, һәм менә нәрсә күрәм, шуны төшерә башладым, но аны әлбәттә кино дип атап булмый. Ә сәләткә килгәч, анда шул җизем фестивальләр өчен безнең төшергән беренче эшләр булды. Без дә хәтта Җисем кинофестивалендә гран-при алдык. Но әмма ул минем сәләттә сәләттә булганым өчен түгел иде гран-при. Просто без чыннан да яхшы фильм ясаган идек ул елны. Э, вот шуннан башланып китте һәм фильмнар әйбәтрәк әйбәтрәк булды дип ышанып каласы килә. Шуннан башланды. Аңлашылды. Ә синең иң яраткан, үзеңә иң ошаган проект кайсысы, Илшат абый? Нинди проектлар арасында? Э, ну, әйтик, әйдә фильмнарны алдык, киноларны, соңгы киноларны. Менә соңгы, әйдә соңгы 5 ел эчендә ясаган проектларның иң яраткан, иң ошаганы сиңа. Э, Теренс Маликның Hidden Life ничек тәрҗемә ителә ул? Э, яшерен хәятме, яшерен тормыш? Hidden Life, ие, ие. Тәрҗемәсен оныттым. Ну, менә Теренс Маликның соңгы фильмы. Ну, аның бөтен фильмнары бик тетрәндергеч, но соңгысы әлбәттә инде мине тетрәндергән фильм бу. Тетрәндерә торган фильм булып чыкты. Тагын бер. Мин дөресен Мин дөресен генә әйткәндә, синең проектларыңда э, турында сораган идем. Үзенең проектларыннан иң ошаганы сиңа кайсысы, Илшат абый? Э, слушай, син бирәк сәер җавап сораулар бирәсең инде. Син минемчә инде үземнең фильмнарның аның яхшы икәнен, начар икәнен сүз катыра алмыйм бит инде. Аны критиклар әйтергә тиеш яки тамашачылар. Алайса, әйдә без тамашачылардан сорыйбыз. Дуслар, сезгә Илшат абый Рәхимбаевның кайсы проекты, кайсы фильмы күбрәк ошый, аларны комментарийларда языгыз һәм без аларны укыячакбыз. Э, ярый, димәк, әйдә Илшат абый, без синең белән хәзер бер уен уйнап алабыз. Дөресен генә әйткәндә, сәләтле кунак рубрикасына килгән кунакларны без уенсыз җибәрмибез. Син әзерме уйнарга безнең белән? Качыш, качыш, әйдә. Качыш, качыш. Кызык фикер, ләкин бу уен бераз бүтән булачак, Ишат абый. Без монда берничә фотолар ясадык э, форумда һәм аларны э, бер фильм обложкасы кебек э, әзерләдек. Бу фильмнарга исем уйлап табырга кирәк. Аңлашылдымы, Ишат абый? Әйдә, аңлашылды. Алайса карыйбыз. Беренче кино. Һәм бу киноның исеме? Э, бу киноның исеме э, Неоновый өчпочмак. Неоновый өчпочмак. Яхшы, алга таба барабыз һәм киләсе кино. Так. Ә, нигә яна йөрәгем? Нигә яна йөрәгем? Яхшы, дәвам итәбез. Бу җәйдә Сәләттә 9 форум була. Шәп. Дөресен генә әйткәндә, болай әйтсәләр, минем дә йөзем шундый булыр дип, шундый булыр иде дип уйлыйм. Ярый, дәвам итәбез. Безнең тагын берничә кино бар әле, дәвам итәбез. Һәм бу киноның исеме Бу киноның исеме так ул нинди тишектән чыккан соң, мин күреп бетермим. Бу чатыр, чатырның кереше. Чатырның кереше. Әйдә булсын туу дип атала, туу. Туу. Яхшы, дәвам итәбез. Киләсе кино. Так, монда, димәк, бу атала Теофраст. Теофраст. Йо, монысын аңлатып китмичә булмый, алайса. Әйдә, ни өчен Теофраст? Йо, Т Теофраст. Башта Т хәрефе просто аерым, аннары Теофраст аның ни. Ну, Т хәрефендә басып тора түгелме бу кеше или шулай күренә генәме? Шулай. Теофраст нәрсә ул, Илшат абый, мин бит белмим. Әйдә, Википедия сиңа әйтер аны, чөнки озакка китә безнең полемика. Яхшы, килештек. Дәвам итәбез һәм киләсе кино. Бу киноның исеме Так, бу киноның исеме Палатка, учак һәм акча. Палатка, учак һәм акча. Бик мантыйклы. Әйе, килешәм 100%. Һәм инде шуның белән безнең уеныбыз тәмам түгел әле. Тагын берничә кино бар. Бу киноның исеме Бу киноның исеме Ә Пи Пү Әпи Әпимә. Әпимәме, әти әпимәме? Мин язып барам. Әпимә. Әпимә, әпимә. Шәп, бик зур рәхмәт, Илһам абый, бу чыннан да бик күңелле булды, бик креатив булды. Сиңа ошадымы бу уен? Әгәр кино, әгәр бу фотоларның сыйфаты яхшырак булган булса, мин тагын да әйбәтрәк исемнәр уйлап тапкан булыр идем. Монда бәлки Балтачта элемтә бик үк әйбәт түгелдер. Шуның өчен мин фотоларның ярты пиксельләрен генә күрдем. Ачыла алмасагыз. Ачыла алмыйбыз, әлбәттә. Илшат абый, безнең белән Сәләт Лайв студиясендә элемтәгә кергән өчен бик зур рәхмәт. Сиңа үзеңгә бүгенге эфир ошадымы? Син гомумән Сәләт Лайв студиясенең чыгарылышларын карыйсыңмы? Ну, әлбәттә, мин аны сүндергән дә юк, будильниклар куям һәрвакыт аның башына һәм мин аны күзлек күзлек эченә менә монда закачивать итәм и күзлектән һәрвакыт карап йөрим просто аерылмыйча. Димәк, Илшат абый Рәхимбаев һәрвакыт безнең белән элемтәдә. Бик зур рәхмәт. Тем более мин Рәхимбай гына, Рәхимбаев түгел. Ярый, Илшат абый Рәхимбай безнең белән әле генә Сәләт Лайв студиясендә турыдан-туры эфирда иде. Бик зур рәхмәт сиңа, Илшат абый, һәм сиңа хәерле кичләр теләп калабыз. Уңышлар, уңышлар, уңышлар. Димәк, дуслар, шуның белән безнең Сәләтле кунак рубрикасы дәвам һәм инде без дәвам итәбез. Әйдә тагын, әйдәгез тагын бераз комментарийларны укып чыгыйк. Димәк, безгә язалар: аналогов такой ежедневной онлайн-трансляции в полевых условиях нет даже в России. Респект и уважение команде Сәләт Лайв. Продолжайте в таком же духе. Бик зур рәхмәт бу комментарий өчен. Без аларны укыганда көчлерәк булабыз дип хис итәм мин. Һәм инде, дуслар, безнең тагын бер иҗади видео бар сезнең өчен. Әйдәгез аларны аны бергә карап китик. Димәк, дуслар, әгәр дә сезгә бу видео ошаган икән, Сәләт Official Instagram битенә кереп лайк куегыз. Без аларны көтәбез һәм инде, дуслар, алга таба барабыз. Киләсе рубрика шулай ук Сәләтле кунак рубрикасы. Безнең белән бүген элемтәдә Биләр форумының арт-директоры Ислам абый Валеев. Димәк, Ислам абый Валеев берничә секундтан безнең белән элемтәгә керәчәк. Һәм инде әйдәгез, кемнәр Ислам абыйны белә, комментарийларда языгыз, йөрәкләр җибәрегез, чөнки ул да шулай ук безнең белән бу чыгарылышны карый. Һәм инде мин исегезгә төшерәм, дуслар, әгәр дә сез безне Instagram аша карыйсыз икән, һәм сезгә комментарийлар бераз комачаулый икән, сез экранга бер тапкыр басып, аны яшерә аласыз һәм бары тик яңа комментарийларны гына күрәчәксез. Һәм инде көтәбез безнең Ислам абыйның безгә кушылганын. Һәм инде бу арада әйдәгез тагын комментарийларны укып китик. Сәләткә бик зур рәхмәт. Оештыру зур дәрәҗәдә. Балаларга бик нык ошый медиа форум. Сәлам гайрәткә ди безгә Латыпова Гөлназ. Һәм инде безнең белән ниһаять элемтәдә Ислам абый. Сәлам, Ислам абый. Йоу, йоу, сәлам. Ничек хәлләр? Хәерле көн, сәлам. Әйбәт, әйбәт, әйбәт. Синеке ничек? Бездә барысы да алда гел, Ислам абый. Димәк, тиздән алда гел. Безнең инде экватор килеп җитә. Өченче смена бүген тәмамлана, бүген соңгы көн, бүген иҗади концерт булачак һәм инде мин эстафетаны сиңа тапшырачакмын киләсе форумда. Ә хәзер әйдә бераз синең белән медиа турында һәм гомумән бу тематика турында сөйләшеп китик әле. Димәк, Ислам абый, беренче менә медиа өлкәсендә синең беренче эшең нинди иде? Аның турында бераз сөйләп китмәссең микән миңа һәм тамашачыларга? Медиа өлкәсендә? Әйе. Ну, мин үзем менә, мәсәлән, Фәрхәт һәм Фәрхәтне хәтерлим, беренче проект иттереп. Ну, миңа беләсеңме нәрсә беренче уйга килде? Ул без мәктәптә 9 класста газета ясаган идек. Журнал, мәктәп газетасы. Анда ниндидер яңалыклар, анекдотлар, дуслар белән чыгарган иде газета. Фәрхәт һәм Фәрхәт, әйе, анысы шундый медиа өлкәсендә зур проект, ну, уңышлы проектларның берсе дип әйтсәк була инде. Һәм шундый сорау бар, менә бу Фәрхәт һәм Фәрхәт идеясы ничек килеп туды? Бу бит плагиат. Без Макс 100-500-ны, Макс плюс 100-500 тапшыруын яратып карый идек һәм Байбулат белән бер көнне утырабыз. Һәм шундый уй фикер килде, әйдә төшерәбез. Ләкин менә шундый татар телендә, татар теле контентын кулланып, Беләсеңме, Ислам абый, без бит хәзер медиа биләр форумда, монда барысына да бик кызык, күпме лайк, күпме подписка бар һәм башкалар саннар бик кызык безгә. Шуңа күрә, мәсәлән, Фәрхәт һәм Фәрхәткә килгәндә, сез иң күп ничә просмотр җыя алдыгыз? Ялгышмасам, беренче чыгарылышның 400 мең просмотр әлегә, ләкин ул вакытта ул бит инде махровый еллар, 2010 ел, анда YouTube'та безне күбесенчә ВКонтактеда карыйлар иде. Һәм ВКонтактедан просмотрлар YouTube'ка керми иде. Мәсәлән, аерым ВКонтактеда, аерым YouTube'та. Һәм анда бары тик теге YouTube'та караган просмотрлар гына калды. Шуңа күрә менә төгәл саннарын әйтә алмыйм. Аңлашылды. 400 меңгә якын дип әйттең, дөрес аңладыммы, Ислам абый? Шулайрактыр, 300-400, аны карарга кирәк мин. Ислам абый, хәтерлисезме, без синең белән икенче форумның беренче көнендә дискотека ясадык. Һәм инде мин сине күзәтәм, син хәзер күбрәк музыка белән шөгыльләнәсең. Шулай бит, ничек музыкага күчергә булдың? Видеолардан һәм гомумән видео продакшннан. Музыка белән мин һәрвакыт шөгыльләнгән идем. Мәктәп елларыннан башлап, кечкенә беренче класстан башлап. Шуңа күрә музыка һәрвакыт янымда иде. Шуңа күрә минем бар YouTube канал, мин шундый музыкальный блогер дип әйтсәм дә була, чөнки мин яратам анда төрле ремикслар ясарга. Мин һәрвакыт музыка белән шөгыльләнгән идем һәм шөгыльләнәм, шулай дип әйтә алам. Бәлкем күренәдер башкарак читтән, ә үзем һәрвакыт көн саен әз генә булса да музыкага кагылам. Рәхмәт, рәхмәт бик зур җавабың өчен, Ислам абый. Һәм инде безнең сәләтле кунак рубрикасында без бары тик сораулар гына бирмибез, без шулай ук уеннар да уйныйбыз. Син минем белән уен уйнарга әзерме? Әзердер, нинди уен булыр микән? Ислам абый, син YouTube'та күп вакыт үткәрәсеңдер дип уйлыйм. Анда шундый бер шоу бар, Блицкрик дип атала. Карыйсыңмы аны? Күргән бармы? Хәзер беләсең, YouTube'та шулкадәр күп тапшырулар юк шул. Блицкрикны белмим. Бик әйбәт. Алайса тагын да кызыграк булыр дип уйлыйм. Димәк, берничә турдан торачак безнең. Ике турдан торачак һәм беренче турда мин сиңа берничә сорау бирәчәкмен. Син аларга яисә дөрес, яисә кызык җавап бирергә тиеш. Либо правильно, либо смешно. Шундый безнең кагыйдәләр. Спасибо за перевод. Димәк, һәм инде син әзерме башларга беренче сорауга? Әйдә, әйдә, киттек, мин әзер. Киттек. Ни өчен элек-электән татарлар кунакка килгәндә ишеккә кул белән түгел, аяк белән шакыйлар икән? Ә, белмим, аяк көчлерәк чөнки. Аяк көчлерәк чөнки. Ишетелә яхшырак аяк белән шакысаң. Ну, аяк көчлерәк дигән җавапны кызык җавап дип саный алабыз. Ә инде дөрес куллар, кулларда нәрсәдер, куллар буш түгелдер, белмим, анда чирәк. Әйе, әйе, бик якын. Ислам бит син кызык та җавап бирдең, дөрес тә җавап бирдең. Татарлар бит алар һәрчак күчтәнәч белән киләләр кунакка. Шуңа күрә инде кулда өчпочмаклар, бәлешләр һәм инде шуңа күрә аяк белән сугалар, шакыйлар ишеккә. Дәвам итәбез. Икенче сорау, ни өчен пилотларга сакал һәм мыек үстерергә ярамый? Ни өчен пилотларга сакал яисә мыек үстерергә ярамый? Чөнки аэродинамикага ул комачаулый. Аэродинамикага комачаулый. Ярый, бу кызык, бу бик кызык җавап. Ягъни бу самолетның тизлегенә очень сильно влияет. Шулай дөрес аңладыммы? Әйе, әйе. Ни, а может пилотларның бар бит теге истребительләрнең маска, маска. Әйе, әйе. Һәм бу маска дөрес киелсен өчен сакал һәм мыек ярамый, шулаймы? Шулайдыр, шулайдыр. Беләсеңме, Ислам абый, без синең иң яраткан уеныңны таптык, чөнки син ике сорауга да дөрес тә, кызык та җавап бирдең. Афәрин сиңа. Һәм алга таба барабыз. Өченче сорау. Puebla de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles de la Porcincula. Hola, Димәк, hola, amigo. Бу нәрсәне аңлата, ничек уйлыйсың? Ислам абый, тагын бер тапкыр. Лос-Анджелесны аңладым, калганын әйдә булсын, берәр нинди футболистның, теге Бразилия футболистларының исемнәре бит алар озын. Шул, шул булсын, белмим. Синеңчә, Puebla de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles de la Porcincula ничәнче номерда уйный? Әлбәттә, 8. 8 тә җылы йолдыз. 8. Чөнки аның исеме дә шулай чиксез бит, әйме? 8 чиксезлек билгесе кебек. Әйе, әйе, чиксезлек. Димәк, Ислам абый дөресен генә әйткәндә, бу тагын бер тапкыр укыйм. Ярыймы? Puebla de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles de la Porcincula миңа бик ошый. Бу Лос-Анджелес шәһәренең рәсми исеме, Ислам абый. Шуңа күрә Лос-Анджелеста туганнарның паспортында бер биткә күбрәк, чөнки бер биткә генә сыймый бу исем. Димәк, дәвам итәбез. Һәм инде тагын бер сорау. Нәрсәнең флагын 13 яшьлек малай ясаган? Сәләтнең. Сәләтнең. Яхшы фикер, ләкин дөрес җавап Аляска. Алясканың флагын 13 яшьлек малай ясаган. Тагын бер сорау бар, соңгы сорау, аннары икенче турга күчәбез. Һәм сорау болай яңгырый. Сәләт Бөгелмәнең Азнакайга багышланган 2014 елдагы сирәнен дәвам итегез. Ислам абый, син ул чараны алып барган идең, мин Бөгелмәдә идем. Бәлки хәтерлисеңдер. Димәк, болай башлана бу сирән. Азнакай. Хай! Һәм бу дөрес җавап. Афәрин, афәрин, Ислам абый. Кыска сирән, кыска сирәннәр истә кала яхшырак. Хәтерлим, хәтерлим. Димәк, шуның белән безнең беренче тур дәвам һәм без инде икенче турга күчәбез. Һәм без монда берничә факт турында сөйләячәкбез һәм аны дәвам итәргә кирәк. Мәсәлән, башлап карыйк. Бөтен дөньяда бары тик Андорра илендә генә почта җибәрү мөмкин түгел. Кызык. Һәм инде дөрес җавап бөтен дөньяда бары тик Андорра илендә генә почта җибәрү бушка. Димәк, бүген җибәрәм Андоррага почта. Әйе, әйдәгез барыбыз да, дуслар, кемнәр Андоррага хат җибәрә? Сәләттән бер мисал кеш бүген җибәрә просто. Әйдәгез, әйдәгез, мин килешәм, шәп флешмоб булачак Андорра иленә багышланган. Һәм инде дәвам итәбез. Африканың Массаи кабиләсе әгъзалары күрешкәндә сикерәләр. Сикерүнең биеклеге монда нәрсәне аңлата икәнен дәвам итергә кирәк. Сикерүнең биеклеге Сикерүнең, ягъни белмим шул вообще вообще юк юк алар күрешкәндә димәк сәлам сәлам диләр дә һәм сикерәләр Ну, ничек син күбрәк биеклеге, дөресен генә әйткәндә, бу кешенең каршы кешегә булган хөрмәтен күрсәтә. Ә, вот, шуны әйтәсе, но уже өлгермәдем. Кызык икән. Мин бераз начар гына ишеткән идем, шуңа күрә бәлки бүлдергәнмендер дә сине. Ярар, дөрес җавап булсын. Монда бит без сайлыйбыз, дөресме, юкмы? Димәк, дәвам итәбез. Һәм инде киләсе һәм соңгы факт. Румыния һәм Молдова илләрендә бию чарасы уздыралар. Бу чарада биючеләр кем? Биючеләр бар. Биючеләр бар һәм бу кызык җавап. Ләкин дөрес җавап биючеләр, э, биючеләр э, әби бабайлар, э, биючеләр песиләр, белмим. Һәм тагын бер бик якын, песиләр бик якын. Ләкин зуррак һәм алар кыш, кыш көне йоклыйлар. Аюлар. Аюлар. Әйе, дөрес, дөрес. Бу илләрдә биючеләр аюлар. Бик зур рәхмәт, Ислам абый, сиңа бу уен ошадымы? Әйе, бик кызык. Мин чынлап әйткәндә только теге разогрелся. Хәзер үзем уйнармын, ютубта табып карармын. Ислам абый, киләсе форумда бит Сәләт лайв студиясендә син алып баручы булачаксың. Шуңа күрә сине әле күп кенә кызыклы уеннар көтә безнең Сәләтле кунак рубрикасында. Бүген безнең белән булган өчен бик зур рәхмәт һәм э, тиздән күрешербез, Ислам абый. Рәхмәт, рәхмәт, уңышлар, уңышлар. Медиа Билет форум, сәлам. Димәк, э, дуслар, шуның белән безнең Сәләтле кунак рубрикасы тәмам. Әйдәгез әле бераз э, комментарийларны укып китик. Фәрхәм Фәрхәт һәм Фәрхәт тапшыруыннан Ислам абыйны беләм дип язган безгә Кәрим. Э, лайки, лайки, лайки һәм менә шушындый зур бер йөрәк җибәргән безгә шулай ук Кәрим. Тахир абый татарский Рустам Э, рептилоид. Тахир абый татарский Рустам рептилоид дип язганнар. Миңа калса бик кызык бер чагыштырма. Рәхмәт дип әйтергә микән монда? Рәхмәт. Ярый. Һәм инде алга таба барабыз. Кулларда күчтәнәч дип язган безгә С э, алт сызык Лилия дигән бер э, кулланучы. Кулларда күчтәнәч һәм бу дөрес җавап иде. Әйе, безнең беренче сорауга. Ярый, дуслар, шуның белән без алга таба барабыз һәм инде хәзер әлбәттә эфирда без яраткан, без һәрчак көткән Айгөлле репортаж. Сәлам, Айгөл апа. Мин сине күрмим. Кая син? Ә, менә бит син. Синең ничек хәлләрең? Шәп, без Сәләт Лайв студиясендә һәм инде Айгөлле репортажны башлыйбыз. Шуңа күрә сүзне сиңа бирәм. Таһир абый, менә син белгәнеңчә, әзрәк кенә синең белән сөйләшеп аласым килә минем. Син белгәнеңчә, мин инде күп кенә сәлкешләр белән сөйләштем. Мин бит үземнең репортажны алып барганда КВН турында, ШТК турында без сөйләштек. Аннары соң без сөйләштек интеллектуаль уен турында. Менә тагын бер нәрсә калды, Таһир абый. Беләсеңме нәрсә ул? Нәрсә ул? Минем сиңа бер сюрпризым бар. Сиңа гына түгел. Әй бит, барлык безнең караучыларга минем сюрприз эшлисем килде. Син моңа әзерме? Әйт әле. Әйе, әлбәттә. Әзер, әзер, әзер. Мыр. Димәк, башлыйбыз? Әйе, башлыйбыз. Киттек, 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 киттек. О, бу бит сценарийда юк. Әйе, Таһир абый, сәлам. Шундый матур сезнең монда. Шундый зур бу студияне сез эшләдегез кырда. Бу ничек мөмкин соң бу? Таһир абый, әйт әле миңа шуны. Ә бу бит безнең хромакей дип атала, әйме? Әйе, хәтерләсәм, без һава торышын монда төшергән идек. Мин менә бер сюрприз эшлисем килә безнең караучыларга да. Без әзер булсак. Әзерме? Әзер. Карагыз. Хәтта бер тапкыр. Менә шундый нәрсәләр эшләп була монда. Әйдәгез, мин сезгә әзрәк кенә экскурсия эшләп алам монда, әйме? Монда безнең камералар тора бит. Утлар шуның кадәр күп, шуның кадәр күп нәрсә монда. Бөтенесе шулай утыралар, бөтенесе шулай тикшерәләр. Ой, шундый рәхәт. Ә бит монда, монда бит безнең эшли теге иҗади номерлар. Иҗади номерлар бит монда, әй бит. Ә мин монда утырып карыйм әле әзрәк кенә. Менә шундый матур иттереп, әй бит, алар шулай утыралар һәм җырлыйлар. Ә син җырлый беләсеңме, Айгөл? Мин җырлый беләм һәм мин. Мину, бер минутка гына. Монда килмәкче булам үземнең җырым белән, Таһир абый. Монда килергә ярый микән? Әйе. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Рәхим ит, Айгөл апа. Ярый, бик шәп булыр иде бу. Монда шундый матур матур-матур утлар да куелган бит әле. Ой, хәзер мин синең яңа киләм дә, тукта әле, синең яңа килгәнче бит монда бит шундый чирәм бар. Кара әле син моны гына. Ул чирәм түгел, ул декорация. Таһир абый, әзрәк уйнарга кирәк иде миңа. Мин менә монда утырам да. Хәзер синең белән әйбәт. Уен уйныйбыз дип әйтә генә күрмәләр. Син бик дөрес, Таһир абый. Уеннарны. Син, на самом деле, син бик дөрес әйттердең. Мин хәзер. Әйе. Менә бит безнең бар бер рубрика, ул атала 8 сорау дип, әйе бит. Син моны бу, бу рубрика белән күп кенә кешене инде кыен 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 нәрсә дип кенә әйтик аны моментка ситуацияләре куйдың әй бит. Менә минем син син дә шулай итеп куясың килә инде хәзер кыен ситуациягә. Беләсеңме, мине бик алай җайлы гына кыен ситуациягә куеп булмый, әйдә, уйнап карыйк. Әйдә, уйнап карыйк. Димәк, 8 сорау, башлыйбыз. Без башлыйбыз. Ярый. Димәк, Әйе. Ә минем сиңа шулай. Монда алай эшләми ул Монда бераз. алай Мин сиңа эшләми. соңрак аңлатырмын, әйе. Димәк, киттек. Минем сиңа 8 соравым бар. Син Әйе. бу 8 сорауга җавап бирергә тиеш. Безнең инде дөрес җаваплар бар монда. Без аны экранга чыгарачакбыз. Әйе. Димәк, син әзерме? Әзер әле. Әйе, әлбәттә әзер. Димәк, без киттек. Беренче сорау. Син беренче чыгарылышны нинди сүзләр белән тәмамладың? Сиңа әзрәк кенә бер вакыт биреп алабыз без. Ярый, димәк, беренче чыгарылыш, әйдәгез бераз күз алдына китерим әле. Дуслар, бу безнең беренче чыгарылыш иде. Димәк, сезнең белән иртәгә алты тулып утыз минутта икенче чыгарылышта күрешербез. Яисә киләсе очрашуларга кадәр безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Булмады, Таһир абый, булмады. Дөрес түгел иде. Әйтимме җавапны? Без чыгарабызмы экранга дөрес җавапны? Көтеп карыйк. Пока-пока. Һәм син менә бу вакытта әйттең. Нәрсә дип әйттең? Бәлки син хәзер искә төшерсең. Хәтерләмим, бөтенләй хәтерләмим. Сау булыгыз. Пока. Сау булыгыз. Менә шулай. Мин аңладым бу уенны ничек уйнарга кирәк. Аһа, аһа. Мантыйк бар тик мантыйк кына кирәк. Әйе. Әйе, әйе, шулай гына. Минем тагын бер тапкыр сезгә әйтәсем килә, барлык безнең тамашачыларыбызга бу безнең ситуация сюрприз булды. Таһир абыйга сюрприз булды сезгә. Шуңа күрә бу бер дә уйналып, карап, эшләнеп әйтелгән әйбер түгел. Димәк, безнең икенче сорау. Икенче чыгарылышта син ничә тапкыр дуслар сүзен әйттең? Дуслар Менә шундый сорау. Ә бармы берничә вариант? Берничә вариант. Ярый, мин аны сиңа әйтим әйдә әле. Дүрт вариант булсын. Дүрт вариант булсын. 24 тапкыр, 19 тапкыр, бер тапкыр яки 20 тапкыр. Бер тапкыр түгел. 19, 20, 21 шундый вариантлар буламы инде? Ярар. Әйдә, әйтик, 19 булсын. Һәм бу дөрес җавап. Әлбәттә, әлбәттә, Айгөл. 19 тапкыр син эфирда дуслар сүзен әйттең. Димәк, без дәвам итәбез. Сәләт Лайфның өченче чыгарылышы туры репортажында мин кайсы кичке чара турында сөйләдем? Мин, безнең минем репортажда. Өченче чыгарылышында КВН булды дип уйлыйм. Дөрес, син шундый дөрес җавап бирдең. Мин уйламаган идем, син моны истә калдыргансыңдыр дип. Сораулар бигрәк җиңел. Ярый, ярый, карарбыз, менә карарбыз, ничек булырлар дальше. Дүртенче чыгарылыш турында сорау, дүртенче сорау безнең. Дүртенче чыгарылыш вакытында син Skype аша күпме кеше белән сөйләштең? Ничәнче чыгарылышта? Дүртенче чыгарылышта. Дүртенче чыгарылышта мин Skype аша Ә, анда безнең бер Skype бар иде, ләкин анда дүрт кеше бар иде, дөресме? Әйе, аларның исемнәрен беләсеңме? О, Марат абый. Әйе. Йосыф. Дөрес. Зифа. Зифа, әйе. Һәм Булат. Юк. Түгел, дип әйтмәкче идем мин. Әйе, дөрес, дөрес, дөрес. Димәк, Йосыф, Зифа, Белмим, хәтерләмим. Салих. Салих, әлбәттә, Салих. Әйе, без бит Канададан Марат абылар Әйе, белән сөйләшкән Канада идек. белән без әнә анда күренеп тора безнең фотографияләр. Шул скайпта идек. Димәк, киттек, дәвам итәбез. Бишенче сорау. Бишенче чыгарылыш вакытында син нинди футболка кигән идең? Бишенче чыгарылыш. Әйе. Ә, ул футболка түгел иде. Ул кызыл поло иде, дөресме? Кызыл поло, дөрес. Бир әле миңа бишне, дөрес вообще җавап бирәсең син. Димәк, киттек, дәвам итәбез. Алтынчы чыгарылышта. Әйе. Нинди иҗади номер булган иде һәм кем чыгыш ясады? Алтынчы чыгарылыш иҗади номер. Әйе, кем икән иде анда? Бәлки хәтерләмим. Бөтенләй хәтерләмим, дуслар. Әйдә, әзрәк кенә без аны санап алыйк. Кемнәр булды анда? Безнең безнең иҗади номерлар нинди иҗади номерлар булды? Исемнәрне әйтергә? Юк, юк, менә нәрсә эшләдек без анда? Безнең укулеле бар иде. Әйе, укулеле бар иде. Сабиров. Аннарысын безнең бер кыз бар иде, гитарда шундый ошады миңа ул. Әйе. Икенче форумда иде. Ләкин форумда алтынчы иде. чыгарылыш ул булды. Әле күптән генә түгел. Күптән генә түгел, беренче көн дип уйлыйм. Бәлки эко-проектлардан. Юк, әйдә мин сиңа әзрәк кенә бер подсказка бирим, әйме. Ул андый номер кабатланмады. Андый номер кабатланмады. Әйе. Бу нинди подсказка инде бу, Айгөл? Юк, мин белмим. Җырлар күп, әйме? Җырлар Шигырь. күп. Шигырь. Шигырь иде ул. Әйе. Кем аны сөйләде икән безгә? Шигырьнеме Әйе. безгә сөйләде егет. Әйе. Бу егетнең исеме, менә мин укыйм. Булат. Әйе. Зай Закиров. Фахитов. Фахитов. Эй, Булат Фахитов килгән иде безнең студиягә. Шулай. Дөрес, дәвам итәбез. Монда беләсеңме нәрсә яза Карим? Әйе. Карим безгә яза, Таһир абыга шок булды, Айгөл апа килгәч, ха-ха-ха ди. Менә шулай менә шундый сюрприз. Соңгы көндә мин шулай итеп эшләргә булдым әле. Димәк, без дәвам итәбез. Җиденче сорау. Җиденче чыгарылыш. Форум территориясендә синең иң яраткан урының. Бу чыгарылышта бу, бу турыда син әйттең. Җиденче чыгарылышта син моның турында әйттең. Җиденче чыгарылышта минем иң яраткан урын, ну, ике урын бар дөресен генә әйткәндә. Мин җавапны дөрес беләм, ахрысы, сәхнә. Әйе. Сәхнә һәм безнең җавап Әлбәттә, сәхнә дөрес. Ләкин тагын бер бик яраткан урыным бар. Безнең штабта күп кенә сетевой фильтрлар бар. Һәм мин ноутбукны анда заряжать итәргә яратам, чөнки анда беркем дә юк, һәм мин тиз генә үз эшләремне эшли алам. Дөрес, әйе, анда бигрәк тә уңайлы урын. Һәм инде соңгы сорау. Әйе. Соңгы сорау. Мин әзер. Син нинди төсне яратасың? Бу безнең 8нче чыгарылышта бар иде бу сүз. Әйе, мин ак төсне яратам. Һәм кызыл төсне, кызыл төсне яратам. Юк, дөресен генә әйткәндә, мин өч төсне Мин, яратам. мәсәлән, үзем шәхсән сайлыйм кызыл төсне. Әйе, кызыл төс. Ягъни ак, кызыл, кара, дүрт, өч, өч, әйе, өч төс бар. Рәхмәт бик зур, Таһир абый. Мин инде сиңа, синең белән болай дип сөйләшеп утырырга бик шат. Һәм бу студиядә булырга бик шат. Инде сиңа сүзне тапшырам. Рәхмәт синең минем белән уйнаганың өчен. Димәк, без дәвам итәбез. Бик зур рәхмәт, рәхмәт Айгөл апа, бу бик күңелле булды. Синең белән тагын сөйләшербез әле эфирдан соң. Димәк, дуслар, әле генә сез безнең Сәләт Лайв студиясен күрдегез һәм инде әйдәгез бераз безнең бэкстейдж турында бер кыска гына видеоны карап китик әле. Я чувствую прекрасно себя. Я знаю, что все будет хорошо. Здесь вот здесь у нас Тагир абый. Мы настраиваем звук. Дуслар, димәк, әле генә сез студиядә без ничек эшлибез, безнең чыгарылышлар ничек барлыкка килә, барысын да күрдек. Һәм инде сәгать 7 тулып 10 минут, димәк, тиздән безнең кичке чара башланачак. Ә хәзергә һәрбер чыгарылышның азагында кебек без сезгә бер иҗади номер бүләк итәбез. Һәм бүген безнең студиядә кунакта Каршы алыгыз Илкам хан аланы сәркеше Зәринә Закирова һәм Изге Чишмә аланы волонтеры Арсен Кәримов. Сәлам, Арсен, сәлам, Зәринә, ничек хәлләр? Исәнмесез, хәлләр шәп. Бүген инде медиа биләр форумының соңгы көне ничек үтте? Сезгә ошадымы? Нишләдегез сез бу форумда? Миңа медиа биләр форумы бик ошады. Мин үземә яңа дуслар таптым. Айдаманнар белән таныштым. Бик яхшы кешеләр, позитив кешеләр. Һәм инде менә кызганычка каршы киләсе ахыргы көн килеп җитте. Китәсе килми моннан. Әйе, чыннан да бераз монсу бүген, чөнки ләкин безнең әле тагын өч смена бар бит Биләр форумында. Шунда шуңа күрә сезне көтеп калабыз киләсе сменаларда. Кайсы җырны җырлыйбыз бүген? Умырзая татар халык җыры. Алайса сәхнәне сезгә тапшырам. Рәхим итегез, башлыйбыз. Үз котлавы өргәч җир өстенә Умырзая чыга карагыз Умырзая чыга Умырзая калка Умырзая суза сабагын. Умырзая чыга, Умырзая калка, Умырзая суза сабагын. Боз катлавы эргәч җир өстенә Умырзая чыга карагыз. Умырзая чыга, Умырзая калка, Умырзая суза сабагын. Умырзая чыга, Умырзая калка, Умырзая суза сабагын. Умырзая бик тиз үсеп чыга, бик аз гына яши тураеп. Умырзая бик тиз башын аска ия, Умырзая сула моңаеп. Умырзая бик тиз башын аска ия, Умырзая сула моңаеп. Әфәрин, әфәрин, Зәринә, бик зур рәхмәт, Зәринә һәм Арсен безнең өчен әле генә чыгыш ясадылар. Һәм инде, дуслар, беләсезме, мин ахырысы хәзерге вакытта соңгы комментарийны укыячакмын бу чыгарылышка һәм гомумән медиа биләр форумында үткәрелгән Сәләт Лайв чыгарылышларына. Һәм бу комментарий болай яңгырый. Азат, Руслан, Илдар, Илсур һәм бөтенесенә сәлам. Эфирны ясаучылар һәм өндәү билгесе. Чыннан да, дуслар, монда студияда бик күп кенә кеше эшләп килә һәм безнең бер генә максатыбыз бар, барлык кешене дә Сәләт мөхитенә якынлаштыру. Сәләт Лайв, без Сәләтне күрсәтәбез һәм без сезнең белән әлегә Лидерс Биләр форумына кадәр саубуллашабыз. Сезнең белән мин, Таһир Насибуллин идем, һәм инде киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.